Сәлем, Жамағат. Сәлем. Бүгін бізде қонақта Артур Шайдуллин. Артур, бүгін сен меңа ай юлын үйретешексің. Аюна? Аюна. Ай юлы ол лунная походка, достар. Майкл Джексонны барыңызда білемін? Кім білмейді Майкл Джексон? Бүтін кіші біле. Қара, біріншіден біз аяқ табынларын әзірлерге тиіш, ема? Башта біз аны разметтерге тиіш. Әкірінгіне. Так. Бұлай, бір яққа, екінші яққа. Так, Артур, мына біз бұл күні ішлей тұрғанда, сен әйтіп жібер, мына сен ай юлын үйренерге сен өзіңе көп ме вақыт керек болды? Ой, Фәнір, мен дұрысын айтканда түгел айта алмайым. Бір-екі ай. Бір-екі ай? Максимум. Алайса мен тапшыру ақырына қадар үйренемін. Мына бұлай басырға. Әйімі? Так. Бұл екінші аяқ біздің алға қарамай, ол біраз яңғырап. Шундан соң біз бүтін тәннің массасын мына бұл аяққа көшіреміз. Шундан соң біздің бұла переход. Бұл аяқ біздің турая, әйкіншісі бүгілі бұл айттырып міне. Аңладың ма? Переходтан соң біз әлбәтті аяқны тұп-тұры тұтарға тиіш. Бұл айттырып. Ол бүгілерге тиіш түгілме. Тізден бүгілерге тиіш түгіл. Ол тұп-тұры тұра. Hem seni ayak tabanına көтермәскә тиеш. Киттек, ясадык. Адымны, карале, адымны бик менә ерак куйма үзеңнең аягыңны булай. Менә булай ясасаң булмый ул. Бу уже икенче тема. Бераз гына. Бераз гына. Җилкә белән бер ниде. Хоп, киттек. Майкл Джексон киеде мокасины. Әлбәттә аның табыны булды сплошной. Кешаның бер ниндәй шуа торган. Шуа торган иде. Идәне дә шуа торган. Әлбәттә ул вакытта синең аюлың бу. Идеаль рәвештә. Ләкин афыйтыгыз, әйдәгез. Ничек бар? Нидән бар? Ниндәй? Дуслар, карыйсызмы? Карыйсызмы анда? Безнең менә монда дивар. Дивардан без этәбез. Хоп. Икенче юлы да бар. Ул ар белән генә түгел, Так, демәк, менә мин моны хәзер эшләп карыйм. Әйдә эшләп кара әле. Хоп. Син каядыр шабасың булай иттереп. Минем инде дуслар бу күбрәк шул аю түгел, аю юлы килеп чыкты. Ләкин сез карап торгансыз дип ышанып калам. Чөнки бүгенге калепне биемичә карап булмаячак дуслар. Киттек, Артур. Киттек. Мин бер кайда биюгә йөрмәдем, ләкин энергия ташы иде. Аны куя белмичә мин гелиде. Менә булай торды. Минемчә бу сорауга төгәл җавап бардыр. Һәм мин әйтә алам, үз-үземә хыянат итсәм шушы профессиядә. Минемчә игътибарны бер өлкәгә генә бирергә тиешсең. Миңа узын кара чәчле кызлар ошый. Биючінің итәге бей қысқара дилер. Ул әле театр сәхнәсендә уйны ұстарада. Ул дигәнем Артур Шайдуллин. Һәм ул бүген бездә кунакта. Сәлам хәммәгезгә. Хәерле көн. Артур Шайдуллин Камал театр артисты. Һәр ролен тирәннән уйлап эшләргә омтыла. Үзенең биюдәге экспериментлары белән аерылып тора. Сәхнәгә бию өсти, биюне артистлыгын. Артур, театр дигәннән синең күзгә күз театр белән очрашуың кашан булды беренче тапкыр шундый? Күңелеңне җәлеп итерлек очрашу кашан булды ул? Беренче класстан ук мин театр түгәрәгенә йөри башладым. Әз генә сәнгать белән мауга башладым. Һәм инде 11 класска кадәр мин шул театр түгәрәгендә йөрдем.
шигырьләр сөйләп йөрдем, Синең спектакльләр. тәҗрибә инде бик зур икән. Мин укырга тиеш идем строительный университетта. Син төзүче булырга тиеш идең. Экономик яктан, экономист да. Ләкин инде ахыргы моментта инде мин үземә сөйли башладым, әйтә башладым, әйтәм, нәрсәгә кирәк миясам бу? Мин андый эштә эшли алмаячакмын, чөнки миңа күңелгә ятышлы түгел ул. Сен иҗат Һәм ахыргы мизгелдә инде мин бөтенләй юк, миңа бу кирәкми, мин театрга, театр училищесына яки Казан институтына барам укырга дип. Менә училищега кердем, ул инде училищеда ул гомумән бөтенләй башка дөнья. Миңа бик ошый башлады. Анда төрле фәннәр керә башлады. Анда бию дисеңме, ритмика, ул сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, актерлык осталыгы керә башлады. Гомумән әйткәндә, бөтенләй икенче дөнья минем өчен ачылды. Хәзер синең шул дөньядагы, театр дөньясындагы Артурны бер спектакльдән үзеп карап китәбез. Ого. Монда караганда бер анда сәхнә янында утырганда караганда Әлбәт. бүрләр чыккач. Әлбәттә инде тамашачы буларак Сәхнәсе караганда ул үзе атмосфера бирә бит инде. Менә син бүре булып бик яхшы бийдең. Менә хәзер менә әйтсеннәр әле менә безнең монда яшьләребез утыра, тагын сине башка төрле хайван, җәнлекләр буларактан нинчәрәк хәрәкәтләнә аласың икән, без сине тикшереп карыйк әле. Әйдәгез, кем? Әйдәгез. Инициатива дигәннән кемдә Дөресен әйткәндә, беренче курста без укыганда безнең актерлык осталыгы буенча имтиханнар уза, һәм без инде дәресләр вакытында төрле темаларга этюдлар күрсәтә идек. Һәм анда безнең җәнлекләр дигән темага этюдлар да бар иде. Алайса сиңа бик җиңел бу тәҗрибә җитәрлек алайса. Иң яраткан темам җәнлекләр, белмим һәр. Вау! Кем булып бийсен Артур хәзер безнең өчен? Тышкан булып бейсен. Кадилны күрсәтә аласызмы? Тырышып карыйк инде, белмим. Тырышып карыйк. Шул музыка. Зря әйттегез сез моны. Туктатыгыз музыканы, хәзер ашый. Артур бия алмаган җәнлек юк ул, шуңа күрә алга таба кемдән инде идеялар? Бәлки куян булып биеп күрсәтерсез. Куян, ярар, куян, тик куян. Әйдәгез маймыл булып. Музыка. Сезнең өчен дус булу нәрсә ул? Якын дуслар, алар синең аңлый торган кешеләр, авыр чакта сиңа мораль яктан булыша торган, янда булган кешеләр, ярдәмчел, һәр вакытта синең белән бер дулкында алар.
Минем белән булган якын дуслар, алар әлбәттә сәнгать ягыннан да ким түгел дип әйтергә була. Артур ул Салават Юзеевның «Кое-что из ее дневника» деген кыска метражды фильмда төшкән булган. Хәзер шуннан бер кыска гына өзек карап китәбез. Мен сенің турында бір не білмеймін. Не керек ол сен? Қызық дейді. Мен киллер. Сізге нендей қызлар ұши? Мен юк монда бүтән. Миңа узын кара чәчле кызлар ошый. Сөйкемле, акыллы. Артурның без менә бер режиссерның фильмда төшкәнен күрдек, әмма Артур әле үзе дә режиссер буларак эксперименталь ясап карый башлаган икән. Хәзер без шуннан шулай ук өзекләр күз салып китик. В кругу незнакомых снова падать, взлетать, вычеркивать буквы, желать и прощать, обветривать губы, мы теряем себя, обернувшись комфортом, надоело скучать. Артур, бу соңгы тизер нәрсәгә булды бу менә? Менә гомумән әйтәсем килә, беренче эшкә кагылышлы. Ул бик таныш булган Рәсәй башкаручысы Элуанның «Возвращение» дигән җырына менә шундыйрак фантазия булды минем. Нишләп дигәндә, мәсәлән, менә минем машинам юк. Мин күнеккән җәяү йөрергә һәм һәр вакытта минем колагымда гел наушниклар, менә гел барам инде шулай. Музыка тыңлап. Һәм кай вакыт менә ниндидер треклар, сиңа ниндидер менә знак бирә дип әйтиммесең, һәм син ул тректан илһамланып китәсең, һәм син ул ниндидер идея барлыкка килә, һәм син шул идеяны ничектер тормышка ашырга ниятләнәсең, менә теләк килеп чыга. Һәм менә ул беренче трекка, ул минем как раз беренче авторлык эше, ул да минем булса идея. Шулай ук мен аны режиссировать иттем, үзем дә уйныйм да инде шул мин бер герой. Раскадровкасын да ясадым һәм төшерүчесе якын дустымның берсе, аның исеме Артур Стычев. Менә бу инде минем икенче авторлык эшем. Тоже менә шулай ук мин ниндидер. Бу нидер җырга булачак? Юк, бу просто бер экспериментальный трек, шундый. Ничек дип әйтим? Экспериментальный. Бу бию белән буламы бу нәрсә бу? Бу бию дә түгел, бу пластический этюд дип әйтергә дә була инде монда. Театрализованный, театраль шундый бер момент. Ничектер менә тормышны 3 секундта күрсәтергә теләдем менә мин шушы кичкенә генә видеода. Кешенең интриг булып калсын. Әгәр дә сезгә тормышыгызда бер генә өлкәне сайларга ярый дисәләр, сез кайсысын сайлар идегез? Театрда рольга кергәндә син бөтен профессияда уйнап чыга аласың. Мен сәхнәдә бит инде без кемнәрне генә уйнабыз? Бандитларында уйнайбыз, сантехникларында уйнайбыз, анда кондукторлар, таксист, менә бөтен өлкәне без әлбәттә инде син үзеңнең персонажга килгәндә син ул профессияны өйрәнәсең. Син укыйсың нәрсә, кем нәрсә, аның излисең, ниндидер изюминкаларын излисең. Монда ничегрәк була эшләр, менә бу персонажның ничек кенә барып була. Минемчә, бу өлкәдән кала мин бер нинди бүтән өлкәне күрә алмыйм. Артур, режиссер буларак сынап карый икән инде үзен Артур. Спектакль кую бармы уенда? Нинди спектакль булыр ул? Дип сорыйлар. Бар бит инде менә ничек әйтәләр, ике куян артыннан чапсаң, икесен дә тота алмассың, берсен дә тота алмассың. Минемчә, игътибарны бер өлкәгә генә бирергә тиеш син.
Мәсәлән, мен актерлык профессиясы күбрәк ошый. Әгәр дә мин режиссерлыкка күчсәм, мен күбрәк китаплар укырга кирәк. Менә күп иттереп режиссерлык турында китаплар. Һәм инде син күбрәк менә шул теория ягына китеп барасың. Актерлык дөньяңны югалта башлыйсың, минемчә. Бәлки ялгышамдыр да, чөнки режиссер белән актер булган артистлар да бар. Ләкин мин үзем өчен инде менә юлны сайладым, мин актерлык буенча барам һәм төгәл шул юл белән генә барырга ният. Әлбәттә, инде видео инде ул икенче төрле әйбер. Мәсәлән, мин кино төшерер идем. Кайчан бии башладың? Нәрсә этәргеч булды? Бии башладым мин икенче курста, Казан театр училищесында укыганда. Юк, мин бала чактан ук бии идем. Ләкин мин просто селкенә идем. Конкретно мин бер кайда биюгә йөрмәдем. Ләкин энергия ташы иде. Аны куя белмичә мин геләйдә. Менә булай торды. Һәрбер музыка менә шулай дуракланып йөри идем. Инде хәзер Казан театр училищесына кергәч, анда бит әйткәнемчә бая бию профессиональ рәвештә керә башлады. Сәхнә хәрәкәте, пластика, алар менә шуларга бик кирип китеп, кызыксынып, мин үземә ниндидер үземнең тәнемдә ниндидер менә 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 бу кирәктер. Бәлки мин чынлыкта профессиональ якка бәлки карарга тиешмендер һәм ничектер үз тәнем белән эшли башладым. Иң беренче инде мине илһамландырды, әлбәттә, ул Майкл Джексонның иҗаты. Аның видеоларын, аның концертларын карагач, мин аның кебек башта хәрәкәтләнә башладым. Аның безгә таныш булган Лунный походкасын, ай юлы. Бик кызык ишетелә инде. Ай юлы. Аны иң беренче рәвештә эшли башладым. Ничек эшли икән ул? Мин аңламыйдым аның ничек дип әйтим. Принцибын аңламыйдым. Ләкин аны үзем аңлап, чынлыкта беренче ай эчендә өйрәндем. Һәм шуннан китте. Син бик озак көткән әйбер. Бик озак көткән, бик зарыгып. Бәлки бик Нә бу кызык сорау. Бик узак көткән әйбер. Минемчә, без һәрберебездә үз тормышыбызда нәрсәдер көтәбез. Кайсыдыр моментта ул безгә килеп җитә, һәм без ышанабыз ул килеп җитер дип. Кайсыдыр моментта. Бәлки хәзер, бәлки бер 10 елдан соң без аны белмибез. Кайсы вакытта бәлки без аның килеп җиткәнен сизмичә дә калабыздыр. Әйе. Озак көтә. Ул моментны җитте, без аны күрми калабыз. Бәлки ул безнең янда. Бәлки ул материал якта, бәлки ул. Бәлки синең фикерең үзгәрде ул вакытта. Әйе, бәлки шулайдыр да. Мин менә бу сорауга җавап бирә алмыйм әлегә. Ни өчен бу сорауны бирдем? Чөнки бер караганда бәйле дә түгел кебек инде Артур ул әле фильмнарда тавышландыра икән. Мин аны карап чыктым. Бик кызыккына, бик. Юк, монда карама, монда булмаячак. Монда булмаячак. Хәзер менә монда булачак. Хәзер сиңа менә мондый сүз име. Мин сине көтә ардым. Кайда йөрдең син? Исеңдә калдымы? Мин сине көтә ардым. Кайда йөрдең син? Хәзер син безгә монда тавышландырып күрсәтәчәксең. Гаҗәпләнүе шиктән ашкан кыз. Мин сине көтә ардым. Кайда йөрдең син? Хәзер яңгырда чыланып беткән кирпе. Көтә арып. Мин сине көтә ардым. Кайда йөрдең син? Браво. Һәр нәрсәдән позитив таба белүче бик карт бабай. Мин сине көтә ардым. Кайда йөрдең син? Сез кайсы темаңа бер кеше белән сөйләшмисез? Үзебезгә кагылышлы булган темалар. Үзебезне тәрбияли торган темалардыр бәлки, минемчә. Сезнең кәефегезне нәрсә төшерә ала? Кәефне төшерә ала ул туганнар белән бәйле булган хәлләрдер, бәлки. Ул чынлап та туганнар белән мөнәсәбәт ул бик авыррак. Ни өчен алай дип уйлыйсың? Ни өчен алай икән ул? Чөнки алар туганнар.
Әни, әти, ул сине тудырган кеше, син Алар сені беләсең. бик каты яхшы беләләр. А? Алар сені бик каты яхшы беләләрме? Беләләр. Әйе, әлбәттә. Кеше белән якынрак булган сайын аның белән мөнәсәбәтләре авыррак име? Ансы да бар, ансы да килешәм. Никадәр якынраксың. Килешәм. Бөтен җыелган энергияне чыгарам мин. Ударныйда уйнагач, бөтен адреналин чыгып бетә. Минем эчке дөньяма, ничек әйтим, бик кирәкле әйбер ул. Әйе, бер ара... Бысып-бысып бик фәлсәфи тәмамладың. Әйе, бик былай әкрен генә. Подход белән шундый. Әйе, бер ара мин рок мәктәбенә йөргән идем. Шул ударныйда бик хыялланган идем өйрәндем. 2 ел йөрдем янда, аннары ничектер. Репетициялар белән бик йөреп булмады. Һәм инде онытылып та Син китте. хәзер теге оркестр чокырына төшеп уйнаштыра. Мәсәлән, кайсы вакытта? Юк, соңгы вакытта дөрес әйткәндә соңгы елларында уйнаган юк. Ләкин минем анда хыялымда бар, үземә алырга барабанный установка, ләкин андай түгел, а электронный. Һәм шушы моментларны кире кайтарырга. Исәнмесез күршеләр. Исәнмесез. Минемчә бу сорауга төгәл җавап бардыр. Һәм мин әйтә алам, үз-үземә хыянат итсәм шушы профессиядә. Театр нәрсә үзгәртсә, бәлки анда куя башласаң да спектакльләр син уйный алмый торган, уйнарга теләми торган спектакльләр. Үз-үземне ватарга туры килер. Әлбәттә, уйный алмый торган рольләр юк. Юк, теләмәгән бәлки. Теләмәгән. Теге режиссерның карашы сиңа. Юк, без хәл итмибез аны. Менә безнең приказ чыга, менә син шундый рольдә уйныйсың. Всё. Bitch, you in the back, I'm ahead of the class. Better sit that ass down before I slay that ass. Артист би аңлашыла, әмма менә тагын бер сыйфаты бар Артурның. Ул әле үзе би генә түгел, аның куллары да би ала. Һәм хәзер сез аңа үзегездә моның шаһиты булачаксыз. Мне нужны руки только, и чтобы с тачек сокон рубили наши басы, плотно наши басы. Син иң кызык моментлары кирмәде менә. Иң кызык моментларын хәзер син күрсәтәчәксең безгә. Хәзер музыка булачак. Анда 4 төрле музыка була, һәм үзгәреп барачак. Һәм син шунда төрлечә кулларыңны битерә кирәк булачак сиңа. Сез әзерме? Хәзер әзерме кулларым? Музыка. Кай киттең?
үзегез генә калганда сез ничек бийсез? Күрсәтегез әле. Сіз мақсатлар білән досмы? Гомумән алдагызда нинди мақсат тора? Элементар, бәлки һәрбер кешенең шундый хыялы бардыр, мақсаты бардыр, бөтен дөньяны йөреп чыгарга. Һәм ул хыял. Мақсатларның берсе шул хыялга кагылышлы, шул бөтен мәсәлән дөньяларда әйләнеп чыксаң, һәрбер чит илдә, һәрбер шәһәрдә ниндидер кызыклы видео төшереп, бию белән мәсәлән. Таулы җирдә булсак, тауда төшерергә. Бөтен җирдә биеп чыгайым. Бөтен дөньяны биеп чыктым дип әйтергә була. Дөньяны биеп чыктым. Аннары ужылар, Франциядә дип йөрергә була, аннары рәхәтләнеп. Артык селкемешәгә. 70 яшьләрдә. Менә хәзер бию пәрендә ничегрәк селкенгәнен карыйбыз хәзер Артурның. Селкенгәнен? Биегәнен. Шушы видеоны карап хәзер нәрсә әйтәсем килә, мин бик тә Илдус абый Габдрахманов белән горурланам, чөнки аның яшенә карамастан ул менә дигән биюче хыялым, чынлап та максат, менә хәзер менә ул максат минем күземә ташланды, менә шулай ук 52 яшьтә шулай ук биергә, хәрәкәтләнергә насип булсын. Карале, мин хәзер сиңа беләсең нинди сорау бирәсе иде моннан соң. 60 яшьтә үзеңне нинди итеп һәм кайда итеп күз алдына китерәсең һәм нәрсә телисең дип билгеләнә. Әлбәттә, 60 яшьтә мин шулай ук биергә тиештер дип уйлыйм. Калышмаска тиешмен. Бу максат, әлбәттә. 60 яшьтә мин шулай ук сәер киенәчәкмен. Белмим. Мин сәер киенергә яратам. 60 яшьтә шулай ук биергә насип булсын. Миңа гына түгел, барыбызга да 60 яшьтә аякта йөрергә, исән сау булырга насип булсын. Әйбәт киенергә, әйбәт яхшы, матур тормышта яшәргә язсын. Амин, шулай булсын. Барыгызга да таратам шушы теләкләрне. Һәм без шушы яхшы теләкләрне җыеп алып, 60 яшьтә биячәкбез дип сүз биреп, Алла бирсә, бүгенге тапшыруны тәмамлыйбыз. Калит тапшыруы тәмам. Хушыгыз. Артур Карале айга кадәр ерак калды микән әле? Фәннур, минемчә 384 000 километр. Алайса ерак түгел икән бит. Ә сез дуслар, кайсы километрда? Айда күрешкәнчегә кадәр. Хушыгыз.